Көзілер күңел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Көчле сүзен без күп тапкырлар иратлар яки аларның хылык фигыльләре белән бәйләп өйрәнгәнбез. Яши күрүбезчә, аңлавыбызча, җәмгыятьтә, хәтта сиясәттә хатын-кызларыбызның роле көннән-көн үсә түгелме? Инде дә алар арасында ихтиярлары көчле булганнар. Үз заманы белән күзгә күз карашып сөйләшә белүчеләр, үз чыры белән бер дулкында көйләнеп яши алучылар сансыз артып китте дияргә була. Алар инде бу булдыклылыкларыннан, тырышлыкларыннан шашынып, шапырынып йөреп түгел, киресенчә, дөньяви күләмгә кирәкле булуларыннан ям табып, тәм табып яши беләләр. Туган телнең кунагы бүген шундый шәхесләребезнең берсе. Татарстанның һәм Рәсәйнең халык артисты, Муса Җәлил исемендәге опера балет театры солисты, Казан сәнгать мәдәният институты профессоры, җырчылар әзерләү кафедрасы бүлек мөдире Венера Әхәт кызы Ганеева. Хәерле сәгатьтә сезгә дә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, һәм кунагыма да шулай дип эндәшәм, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итеп торабыз. Ничек кенә килеп җиттегез, саулармысыз, Венера ханым? Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Бик әйбәт кенә исән сауларына килеп җиттек. Күрешүебезгә бик шиксез шат һәм инде иң башта сезгә бүләк ясыйсым килә. Менә шушы 100 җырдан торган дискымны бүләк итәм. Кызганыч, монда әле сезнең җырлар юк. Мин аның турында әле хыялланып яшим. Бүгенге көнгә кадәр һәм инде менә кичкенә генә шундый татлы күчтәнәч шәйләр эшисез гаиләгезгә. Ой, афарин. Ой, афарин. Шундый матур бүләк тагын бер күрсәтеп алыйм әле. Без инде бик күпләребез Венера Әхәт кызы белән танышбыз. Чөнки дә аның сәхнәдә һәр даим чыгышларын күзәтәбез, аның клипларын карыйбыз. Күпләребез инде туган тел аша якын итеп алганнар. Шуңа күрә дә бүген якыннанрак танышып китик. Якыннанрак, белмәгәннәрне тагын якыннанрак сезнең күңел серләренә якынайту юлларын бергә табыйк. Әйдәгез. Инде дә ераккарак китсәк, бәлки ерактан килгән якынлыкны бер бөтен иткән ул сезнең гыйлемгә һәм сәнгатькә юл. Бүгенге дәрәҗәләрегез бияклегеннән мин шушындай сорауны бирәсем килә. Гыйлемгә, сәнгатькә тартылу каян килгән, Венера хатынга? Сәнгатькә килгән юл башы ул әлбәттә гаиләдән башлана. Минем әтием бик яхшы гармонда уйныйдыр, әнием җырлыйдыр. Кичкенә чактан ук мине инде алар шулай ук җырга, моңга тарттылар, гел җырлата торганнар. Мин үзем кичкенә генә буйлы булсам да, шул кунаклар килгәндә, мәҗлесләр булганда өйдә инде урындыкка бастырып мине гел җырлата торганнар. Мин бу әйберне бик яратадыр. Бу җырлауны, шигырьләр сөйлидер һәм соңыннан миңа пряник бирәләр, конфет бирәләр. Менә шуңа күрә дә мин гел яңа җыр өйрәнә торган идем инде. Менә сәнгатькә күрәсең инде менә гаиләдән бик күп, нәселдән бик күп балаларга күчә шундый сыйфатлар. Музыкага тартылу дип әйтим инде. Аннары мәктәп елларын искә аласым килә. Менә мин бүгенге көнгә кадәр рәхмәтле әтием, әниемә, алар мине татар мәктәбенә укырга бирделәр. Мин урта белем татар мәктәбендә 89-нчы Галимҗан Ибраһимов исемендәге татар мәктәбендә тәмамладым. Менә шунда саз ансамблена йөри башладым. Мин беренчедән инде мәктәп хорында җырладым. Аннары Рифкат Гомәров безнең мәктәпкә килеп, шундый җырлый торган кызларны барлап үзенең ансамбленә чакырды. Монда да миңа сәнгатькә әйтик бару юлларын шулай күрсәтеп торды инде. Ул тартты мине күңелем шул сәхнәгә тартылды. Һәм инде бик гади генә әйткәндә музыка училищесына, консерваторияга кирип тәмамладым. Аннары опера театрында эшкә керештем 1982 елда. Булай гади генә кебек барысы да. Монда укырга кирдем, тәмамладым. Дөрестән дә менә бу профессияның
әйтегенде шын мәгънәсендә bütün нечкәлекләренә өйрәнер өчен ул аның юлы бик авыр, әлбәттә. Бик күп тырышлык, бик күп төшенеп, менә аның серләренә ул профессияны яулау бик авыр, әлбәттә булды. Җиңел профессия түгел дип әйтергә инде, бигрәк тә опера җырчысы булу, ул бит инде опера сәнгате ул иң биек, шундый иң жанр, иң әйтегендә затлы жанрларның берсе, һәм мин менә ул опера сәнгатендә инде рәхәтләнеп, шул фанатиктай үземә, минем тавышыма туры килә торган партияларны җырладым. Мин лирика колоратура сопрано дип атала бит инде минем тавыш. Анда Виолетта, Джильда, Розина, Марфа, Снегурочка, Башмагым, Сәрвәр бит инде башмагымда, Алтын чәч, аннары инде шагыйрь мәхәббәтендә Зәйтүнә, гомумән мин менә опера сәнгатендә инде әйтәм bütün теләгән партияларымны җырладым, һәм минем менә сез титулларны әйтеп киттегез. Ул әлбәттә ул опера сәнгатендәге хезмәт өчен алынган минем титуллар. Ул Россиянең һәм Татарстанның халык артисты һәм башка титуллар. Әлбәттә бу хезмәт миңа бик рәхәтлек китерде. Аннары инде әкренләп мин күчтем башка бер сферага дип әйтик инде, ләкин ул иҗатның дәвамы ул инде педагог буларак инде сәнгать мәдәният институтында, менә шул җырчылар әзерләү кафедрасында. Бу инде дөрестән дә бу сәнгать та, бу иҗат та бу, ләкин монда менә шул балаларны тәрбияләү бу ул аерым бер җаваплылык, ул күбрәк бик күпкә җаваплылык минем өстә торды. Һәм мин монда да мин үземә рәхәтлек таптым. Шу 35 ел минем тупланган иҗатымны, бүген көндә минем иҗатыма 35 ел булды. Менә шу җырчылар әзерләү кафедрасына 20 ел булды. Хәзер инде менә артка борылып карасаң, дөрестән дә бик күп эшләнгән. Менә бу 20 елда мин әйтик инде безнең кафедра Татарстан. Димәк, кафедра ачылган вакыттан бирле. Кафедра сәнгатькә бик күп кадрлар әзерләде. Сәнгатьтә хезмәт итәр өчен инде. Безнең инде студентларыбыз, алар безнең дәүләт җыр-бию ансамблендә дә эшләйләр. Фойз Рахманов фольклор ансамблендә, Бермәнчик фольклор ансамблендә, шулай ук опера театрында. Менә бу бик зур, шундый дәрәҗәле күрсәткеч. Безнең кафедраны тәмамлаган студентлар шундый мәртәбәле җирләрдә эшләү, ул инде безнең әйтик инде димәк, без үзебезнең хезмәтебезне дөрес юнәлештә алып барабыз дигән сүз бит инде. Һәм инде менә минем искә аласым килә, мин Шәрык радиосында эшләгән елларда, беренче язмалар килгәндә, анда Татарстанда бик популяр чагыгыз, туй күлмәге җырлары белән безгә иң беренче килеп кергән язмалар, теге бабиналар бар иде бит инде. Шунда инде сайлап яздырып, мин ада музыка мөхәррире булып эшләгән еллар. Шул бездә бик популяр, ул кытлауларда бирелеп китте. Сезнең менә эстрада җырлары белән бәйләнеш качан башланды? Яки ул бер вакытта сезне калдырмадымы? Бер вакытта ташланмадымы? Икесен параллель рәвештә алып бардыгызмы? Кемдер бит сайлый опера юлын. Һәм ул анда кала, мөкиббән килеп шума, эстрада ягының аксаклап китә, яки академик куелган тавыш башка төрлерәк булып китә дә шул юнәлеш. Сезнең менә сезне карыйбыз, сез эстрада ягында да бик параллель алып килдегез. Мин шул вакытлардан җырлаган вакыттан бирле Венера Ахатовнаның җырчы буларак, Венера Ганеева дибез бит инде. Эстрада юнәлешендә дә үзегезнең өстә туктаусыз эшләнде. Шулай бит. Менә бу ничек икесе бергә? Менә шул туй күлмәген искә төшереп китәсем килә. Менә кайбер вакытны бер генә җырчыны бик тә популяр итәргә мөмкин. Бер җыр. Кич белән җырладың икән, иртә белән син бөтен дөньяга популяр. Йолдыз булып уянасың. Менә туй күлмәге ул минем йолдызлы җыр булды. Бездә шулай уйлыйбыз. Әле бүгенге көнгә кадәр мине туйларга чакыралар. Мин җырлыйм, барам. Синнән дә яхшырак җырлаучы юк дип әйткәчтен инде айрыша минем күңелгә бик яхшы инде.
Дөрес, мин менә шу опера сәнгатенә 20 ел безнең бирелә опера җырчыларына шундый сыйфатлы җырлау менә шушы дәвр бирелә. 20 ел. Аннары безне иҗади пенсияга озаталар. Инде мин ничек инде мин хәр шушы исемнән алгач тик кенә утырга тиеш микән инде хәр мин әкрен генә җайлы гына шушы эстрада жанрына кирип киттем. Миңа ул һич кенә дә авыр булмады. Әлбәттә, опера театрында эшләгән елларда мин анда инде опера сәнгатенә бик тә тугры булдым. Чөнки анда дөрестән дә минем эш бик күп булды. Чит илләргә чыгу ай ярым, 2 айга без чыгып китәдек ул опера спектакльләре белән. Анда инде эстрада турында уйлау булмады. Анда гел менә без бит инде үзенең оригинал телендә өйрәнәдек. Ул немец телендә, итальянча, французча. Шуңа күрә әле ул өйрәнү шул телдә аның калын шундый партитуралар партия. Анда инде мин табак савыт жуганда да инде ул урысча хәрефләр белән язган партияларны өйрәнәдем. Инде йоклаганда инде мендәрем янында минем ул шулай ук минем китап шул сүзләрне язган иде. Блокнот дип әйтик инде. Менә шулай аннары инде пенсияга мин бит пенсионер. Ай, 2000 яшьтә шундый нинди еллар? Мин 2002 елдан пенсионер, Зифа. Кара нинди Инде бәхете. бүгенге көнгә кадәр күпме миңа дотация килде. Минем пенсия әйбәт между Яхшы. Шунча матур киемнәр менә кайдан икән, хөрмәтле тамашачылар? Аннары инде мин әйтәм әкрен генә шундый бик хәйләкәр генә эстрада жанрына кирип киттем, чөнки минем тавыш әле бар, яңгырый. Әйтәм, ничек мин әйтәм, пенсияга чыккач та тик торырга тиеш. Шуңа күрә мин бит күрәм, җыр жанры ул иң шундый демократик жанр дип әйтик инде. Халык җыри, мин инде алкышларга бит ияләшкән. Опера сәнгатен инде гомумән инде чит илдән айручаны бик каты шундый матур итеп кабул итәләр инде. Миңа ул алкышлар кирәк булды. Мин эстрада жанрына әкрен генә юлын таптым һәм менә бик тиз генә мин халыкның, тамашачының күңелен яулап алдым дип әйтмәс идем. Чөнки ул да минем бик авыр юл булды. Чөнки минем белән бәйле булды ассоциация опера җырчысы. Безнең халык бит опера сәнгатен бик бетерделәр. Чөнки ул безнең Зауклы тәрбияланган зыялылар бара йөри, калган халык бик үк аңлап та бетмәгәннәр бар бит. Ой, ул опера җырчысы дип миңа мин инде теге второсортный, третьесортный җырчы нинди идем инде. Ул вакытта бит инде Салаватлар анда, Зәйнәпләр анда, Хәнияләр, Йолдызлар инде мин әйтәм. Ну нишләргә инде хәзер анда бер матур җырлар. Инде минем инде якын дустым инде ул Резила Ахиярова күпме миңа җырлар язды. Бик күп җырларны ишетәбез. Мин аңа чиксез рәхмәтле инде ул менә бүгенге көнгә кадәр без гел аралашып инде шундый бер-беребезне шулай яратышып шундый хөрмәт итеп яшибез инде. Бу бик зур бәхет менә шулай иҗат юлында шундый шагыйрьләр булганда, композиторлар белән бергә шулай эшләү үзе бер рәхәтлек бит. Шул рәхәтлегенең вакытында гына тагын да бер сорауга җавап алып китим әле. Остазлар бар. Менә вакыт аралыгында дәрәҗәле эш хезмәт белән иртәрәк хаклы ялга дигән әйбер бер дә таушандырмаган, ул ягын бар сөйләшәсе, ләкин дә Венера Хатовнаның да үзенең остазлары булгандыр. Безнең бит инде кемнедер күзен монда тотып, аны тыңлап, һәрберебез кемдер җырчы булмаганнар да үзенең кумирлары, остазлары булган. Кемне якын күреп, менә якынча аның кадәрлек тавыш биреп шулай җырлыйсы иде дигәннәр иде. Кемнәр алар? Кемнәрнең пластинкалары? Пластинкалар, ул пластинкалар инде теге пластинкалар ул минем әле хәзер дә киштәдә тезелеп тора. Кемгә ошарга тырыша идегез ул вакытта? Мин укыганда инде гел тыңлыйдым ул лирика колоратурны сопрано җырчыларны, Рената Скотт, Мирелла Френи, анда Белла Руденко, анда Мирошниченколар. Мин гел аларны тыңлыйдым һәм әйтәм, ничек алар менә бу фиоритураларны, бу колоратураларны җырлыйлар икән дип мин диккать белән гел тыңлыйдым. Мин шундый гел
Өйрәндем мин гомер буе Izlənüşən, izlənүчән һәм безнең профессиядә, әгәр дә туктап калсаң, Четерекле. ул туктыйсың да, шуның белән мәсәлән, Мәсәлән. бетте. Монда мин инде менә гел өйрәнүдә булдым, гел нәрсәгә. Мин бүгенге көнгә кадәр нәрсәдер гел үземдән нәрсәләр ашам. Һәм әйтәм, бу бит әле чакта мондый минем сыйфат булмаган. Кара ничек икән. Менә көн саен кешенең мөмкинчелекләре ул шиксез. Гомумән, тавыш мөмкинчелеге ул аеруча. Ул шундый бер сихри, шундый бер менә аның тотып алсаң бер куйрыгыннан шунда инде китә инде, анда инде фанатик та шулай җыр сәнгатендә дә мин шулай рәхәтлек кичереп яшим. Бүген дә мин анда бөтен әйтәм шул актерлык сәләтемне җырлыга да менә шуларга мин аерымча хәтта тукталырмын дигән идем. Сездә сез сәхнәләштерәсез, һәрбер җырны сәхнәләштереп алып чыгасыз. Бу белән нәрсә белән чынлап та әллә мин әйтәм, үзем караганда да уйлыйм, Венера хатынының яшь чакта әллә чынлап та җанында инде театр булып яшәде микән әллә? Театрга бик мөкиббән булган кеше булды микән әллә? Ничектер сез һәрбер җырны сәхнәгә алып чыкканда сез анарга нидер образлар тудырасыз. Тирә-ягыгызда булган музыкант та тик тормый сезнең. Биючеләрегезгә дә аерым гына кырда теге тулыландырыр өчен генә түгелләр, һәркемнең роле бар. Менә бу хакта да сөйләп битегез әле. Менә син биргән Театр сорау, театрны бераздан соң әйтермен, ниме? Монда менә остазлар турында минем менә остазның роле бик мөһим. Минем училищеда Щербина Клавдия Захаровна булды. Консерваториядә Ласько Валентина Андреевна. Ул инде бик күп шундый йолдызлар тәрбияләгән. Икесе дә остазларым, урыннар җәннәттә булсын. Зилә Сунгатуллина, Клара Хайретдинова, Руслан Даминовлар, Хабиевлар, гомумән менә ул безнең бер шундый бер буын инде шундый без тәрбияләндек шундый бөек остазларда. Актерлыкка килгәндә мин актерлык сәләте ул миндә шулай кичкенәдән мин ничектер ул мине үсә бирде. Нәрсәдер бар шул. Мин индийский кинолардан соң өйгә кайтадыр инде безнең Ерак түгел Костер кинотеатры бар. Шунда йөридер мин, мәктәпкә бармыйдыр, икешәр серия шунда каладыр мин. Бер ике серия карап чыгам да, тагын кырып китәм. Менә шунда хәйләкәр идем. Аннары өйгә кайткач, мин зур күзгә аладыр үзем алдыма. Шуна кашларны буяп утырарым, күзләрне ирмә гел индиянка булып инде. Димәк, ул сәләт миндә ул кичкенәдән инде үсә биргән. Үсә торган. Аннары инде опера театрында бер вакыт Регалет премьерасында Марсель Хакимович Салимҗанов килде үзенең тормыш иптәше белән, Гөлнур ханым белән. Һәм шул спектакльдан соң минем гримеркага кереп Марсель Хакимович Салимҗанов тәкъдим ясады Зәңгәршәлдә Мәйсәрәне уйнарга. Бу минем өчен инде бер алтын кош тоткан кебек булды. Мин инде Камал театрында 7 сезон шушы Мәйсәрәне уйнадым. Бийик артистлар белән Шәүкәт абый Биктимиров, минем Ишан бит инде Ишан хәзрәт мин аның 4нче яшь хатыны иде миннән да. Мине теге 55нче идем мин хәтерләмим. Әле дә шундый образда Венера хатында әле теге 4нче яшь хатыны дигәндә булай итебрәк ала. Менә 5нче хатыным бармыймы? 5нче, алар мине шул хәл кимсетеп анда уйнадылар шундай. Нәҗибә апалар анда. Найла Гараевлар шундай. Ул вакытларны мин оныта алмыйм инде. Әлбәттә, менә анда уйнау ул шулай ук минем актерлык сәләтемә бер шундай бер көчле бер шундай бер не булды, школа булды дип әйтәм. Менә шушы җырларга килгәндә, әлбәттә, ул актерлык, ул менә беләсезме, ул җыр сәнгате, ул шулай ук бик җитди сәнгать, ул чыктың да теге попсаны ритмга нитеп салып, анда биеп, җырлап кирип киттең, алкышлар алдың түгел. Менә дөрестән дә җырның да бит аның бит иштәлеге бар. Аны бит әле җиренә җиткереп, ул иштәлекне гомумән менә халык сине башта күз белән каршы ала. Аннары ул сине күңеленә кертә, аннары гына йөрәгенә, анда үзенең йөрәгенә бер урын табып, шунда салып куя. Менә шул йөрәгенә, тамашачының йөрәгенә эләгер өчен мин бит әйтеп киттем, мин бик җиңел генә булмады минем эстрадага шундый халык тамашачының шундый күңелен
мәхәббәтен яулап, менә шул юл минем байтак кына озын булды. Һәм мин аны менә шул кулландым инде үземнең менә шул актерлык, аннары тавышның мөмкинчелекләре барыбер бит инде опера сәнгате, ул бит инде аерым бер школага нигезләнгән һәм монда инде теге тавышның сыйфатларын, теге тембральный окраскаларын мин аны эстрада жанрында да кулланам. Тембральный менә матурлык, тавышның матурлыгы. Гомумән җырчыны бит ул ничек истә калдыра кеше тамашачы тембрыннан, тавышның тембрыннан. Менә мин ул тембр белән мин бераз инде куллана беләмдер инде. Шуңа инде шуның белән дә хәзер тамашачының Эстрадада тавыш куелган, үзенең юлын алган, ничә еллык багажы бар. Эстрадада монда сез образлар белән бергә сәнгатьне биеклек ясап халыкка әйтеп бирәсез. Монда инде органичный, гомумән җырда органика дигән бар. Бер органичный, димәк, ул ясалмалык түгел, ниндидер позиционировать итеп түгел, именно менә органичный. Ул шундый аннары инде эмоция ягыннан да менә барсын да чамалап инде менә шулай үш китереп. Венера хатыны бик күпләр төрлечә фикер йөртәләр. Җыр сайлаган вакытта, репертуар туплаган вакытта сезнең өчен биеклеге кайсысы биегрәк, сүзме, көйме? Өстенлек кайсына ныграк бирә икән Венера хатыны? Әлбәттә, сүз минем өчен мөһим. Сүзгә бит әле ул аның көйдә бик туры килергә тиеш. Менә икесе тәңгәл килгәндә безнең беләсезме, менә шул иҗат дәврендә минем шул Резидә турында әйттем бит инде. Минем шулай ук инде шагыйрьләр белән мин бик шундый иҗатташлык дуслыкта ул Разил Валиев, Роберт Миннуллин, Ренат Харис, Наил Касимов. Biz əgər də məsələn mingə söz birələr ikən min şunda oğanı җибәрәм Резидәгә. Резидә укый әйбәт шигырь дип яза миңа. Аннары инде без шул аның көе туа. Әгәр дә миңа берәр сүзнең уңайсыз булса, ашы бетмәсә, уңайсыз булса, без төнге 12-дә дә шалтыратышадык. Разил Исмагилович белән Валиев белән шулай ук шалтыратышып шул ук Сөембикәне язганда, зинһар өчен хөрмәт эшләремә, тагын ниндидер җыр булганда, без төнне белән менә шулай әйтә өч почмак. Резидә, Разил Валиев, Венера Ганиева, без гел элемтәдә идек. Менә шулай без камилләштереп ул җырлар, ул сүзләрне монда менә шулай без ул җырларны шундый биеклеккә күтәрдек дип әйтәм. Шулай туган җырлар халыкка барып, ничә еллар инде бу зинһар өчен хөрмәт эшләренә шулай күптәнге тамашачыларыбыз белә, менә ул Венера хатыны, менә ул бүген дә шушы зинһар өчен хөрмәт эшләрен кабаттан кайтарып җырласа да, ул шулай ук яңгырашта ул җыр. Бу бөтенебездә бик күп яраткан кешеләрнең яраткан җыры булып калды. Венера хатыны менә бу аерым ассызыклыйсы килә Казан сәнгать институты, чөнки безнең Башкортстаныбыздан да бик күп яшьләр мөрәҗәгать итәләр. Җырчы булу теләге ул кимдә дә бер авык бул, бәлки чакта бер авык бар да артист буласы килә. Аннан инде әзрәк тармакланалар үсә. Ләкин кемнең әле сәләте бар, кемнең бигүк булмаганы да барыбер үзен сынап карыйсы килә һәм менә шундый юнәлеш алып сезгә баралар. Бу бик зур хезмәт, бу бик җаваплы вазифа. Сезнең вазифагыз бүгенге көндә менә шушы җирдә аерым тагын да тасвирларак сөйләп китегез әле. Бүгенге көндә ничегрәк менә һава торышы шушы юнәлештә, сәнгатьтә бүгенге җырчылар әзерләүнең катмарлылыгы һәм безнең менә барган җырчыларыбыз өметтә калсыннар иде. Яшьләр күп карыйлар, менә бу тапшырны караган әти, әниләр кемдер бүген әле аның рюкзагын җыеп тора, баланы менә соңгы елында укый икән, бәлки Казан сәнгать мәдәният институтына юл алыр дигәндә, аларның да сусымнарын да басыйк. Сөйләп китегез әле. Авыр хезмәт, җаваплы хезмәт, бүген эстрадага чыгам дигән тавышларга бик матур юнәлеш бирә торган хезмәт. Шул турыда. Бик дөрес. Сәнгатькә тартылучы, җырларга тартылучы яшьләр бик күп. Бихисап дип әйтәм инде. Алар менә ничек үзләрен күздә тоталар? Мәсәлән, менә карыйлар артистлар сәхнәдә матур киенгән, макияж, инде чәчләре, бөтен киемнәр дигәндәй, алар уйлыйлар инде бу бик җиңел хезмәт дип.
һәм алкышларга күмәләр, шунда ук аларга конверт белән акча бирәләр. Бу хезмәткә барыйм әле, бәлкем минем дә нәрсәдер барып чыгыр дип, мондый гына бәлкем әле үзләренең мөмкинчелекләрен белмәгән шулай кешеләр дә киләләр бит инде. Менә без сәнгать мәдәният институтына, минем кафедрага безнең конкурс бик зур. Шундый зур, дөрес әйттегез, Башкортстан бөтен Россиядән киләләр. Бөтен Россиядән. Хәзер инде мин әйтәм, менә шушы 20 ел эшләгәч инде кафедрада, хәзер махсус Венера Ганиевага киләләр укырга. Чөнки алар күрәләр эстрадада кем укытучысы, кемгә укыган, кем моның укытучысы. Монда бит Раязлар, Мәликәләр, Венера Шамиевлар, Мулла Галиевлар, алар Вадим Захаровлар, алар бихисап бит инде, бик күп инде. Венерада, барыйм әле Венерага, укыйм, бәлкем миннән дә кеше ясамас микән дип киләләр. Дөрес, мөмкинчелекләре төрле. Мөмкинчелекләре төрле, шундый яшьләр килә. Тикшерәм инде тавышларын, әгәр дә мин инде алардан ниндидер перспектива ишетә алсам, мин әлбәттә инде минем шундый сиземлек бик көчле ул яктан инде. Тембрын матур ишетсәм, мин аларга тәкъдим итәм укырга. Инде әгәр дә инде менә шундый бераз уртача, шундый мөмкинчелекләр булган яшьләргә инде әлбәттә күбесенә әйтәм килмә укырга, Күзгә карап әйтеп, аны алдандырып калу була бит. Әгәр дә ымсындырып кына калу була. Әгәр дә инде чынлап та киләчәген күрмәгәндә. Башка җиргә укырга барыгыз дип киңәш ясыйм, балакай, булмас дип инде. Чөнки ул дөрестән дә бик зур җаваплылык ул. Синең кулда, менә шу 4 ел бакалавр дип әйтәбез инде без. Бакалавр. Быел инде мин магистратурада ачтым. Безнең ассистентура стажировкада бар. Димәк, безнең 8 ел укый алалар үзләренең мөмкинчелекләрен, тавышларын инде камилләштерергә, менә 8 ел бирелә укырга. Ләкин аның хәзер шундый авыр, безгә бюджет урыннары бик әз бирелә. Бик әз. Минем менә шул март айында Сандугач Соловей дигән конкурс уздырам. Менә шуның бер нинә әйтик инде гран-при алган гран-при иясенә без бюджет урынын тәкъдим итәбез. Минем 2 бюджет урыны. Менә берсе инде конкурсның җиңүчесенә. Димәк, минем 1 урын кала. Менә шул 1 урынны мин ничек менә йөрәкләрем минем үзгәләнә, чөнки инде алам мин 1 урын, ләкин инде калганнарын да бит укытасы килә. Мин тәкъдим итәм. Менә укуның бар укырга кирәк. Ул барыбыз сезгә әйләнеп кайта. Чөнки җырчылар дөрестән дә менә чыгыш ясыйлар, барыбер түләүле, күп очракта мәйтәм, ул сезгә әйләнеп кайтачак, ул акчалар. Әлбәттә инде монда бик зур авырлык инде әтиәниләргә. Балаларны укытасылар килә, талантлы балалар булганда айруча инде. Менә шундый без авыр хәлдә бераз. Безнең урыннар юк. Менә магистратурада да безнең менә быел 1 бюджет урыны булмады, гел коммерция. Барыбер кеше, барыбер әтиәниләр шундый уйлап бирәләр балаларын укырга. Коммерцияга булса да укыталар. Димәк, инде безне карап, тыңлап утыручылар, әле барырга сәфәр җыенып торган тамашачыларыбызга без ачыклык кертеп китәсе килә. Әгәр баланың сәләте бар икән, барыбер тырыштырырга кирәктер. Әгәр юк икән, димәк, анда барып күз аллангач, менә инде махсус Венера хатынлар бөтен конкурслардан үтеп, баланың үзенең күзенә карап, син үскәнен башка ел сайлап кара инде дияргә була. Шулай бит. Булай инде хәтерен калдырып, аның булган хыялларын җимереп, канатын сындырып кую, әлбәттә бик авыр була балага. Артабангы язмышын хал итә торган. Димәк, мөмкин барырга, мөмкин укырга бик тырышканда, моның өчен алдан ук әзерләнергә, әлбәттә ата-аналарга да шулай бит. Шундый ышаныч калдырыйк. Әле менә март айында минем Сандугач Соловей конкурсы була. 5нче тапкыр уза, ул кичкенә генә бер юбилей. Менә шул конкурска килеп, бәлкем утырлар гран-при. Менә март айының берсе, икесе безнең конкурс узачак сәнгать мәдәният институтында. Менә яшьләрне чакырам катнашырга.
Һәм инде бәлкем бюджет урыны сезнеке булыр. Күңелләре җилпенеп китсен әле. Безнең телевизор караучыларыбыз арасындагы яшьләрнең Венера Хатовна, инде тагын да безнең бер уйдык утрау, ул бик зур юнәлеш һәм бик зур үзгәреш, яңалык Татарстанда туган тел каналы ачылу. Бу турыда өмете, киләчәге, нинди киләчәк баглыйбызмы өметләр аңа? Башлангычы без бик сөендек ишетеп, моның башлангычына уңай караш белән сез ике куллап риза булып ярдәм кулы сузганыгызны ишетеп өлгердек һәм сез инде шушы яклап безнең төп яклаучыбыз, җитәкче буларак да анда бар икәненә ышанып, әлеге вакытта инде амин гына дип торган чагыбыз. Бу турыда сөйләп үтик әле. Күпләр әле ишетеп өлгермәде бит. Беренчедән мин рәхмәтемне әйтәсем килә. Телевидение компания, туган тел компания җитәкчеләренә, Азат Галинуричка шундай зур ышаныч белдереп, миңа шундай мөмкинчелек тудырганнар өчен, шушы әйтик Казандагы туган тел каналының филиалының менә шул әйтик инде җаваплы бер кешесе булып сайлаганнар өчен дөрестән дә ачылды. Безнең Татарстанда канал, туган тел каналын бик күпләр карый һәм бик яратып карыйлар. Менә минем иптәш кызым инде туган тел каналын гына карыйм ди. Чөнки анда шундый яхшы җырчыларны җырлаталар. Нишләп алар монда безгә килмиләр икән дип, нишләп алар монда җырламыйлар икән дип, менә шундый мин иштән бик күп кешедән инде. Туган тел каналы дөрестән дә ул мин уңышлар телим инде ул каналны күбрәк Татарстан тамашачылары, телевизор караучы тамашачылар, безнең милләттәшләр күбрәк игътибар итеп карасыннар, һәм ул шулай да булачак. Алла берсә канал, Алла берсә инде киң колаш белән эшләп китәчәк. Әле бүген генә ишетеп торганнар, эфир кайларда чыга. Кайлардан без әле бүген генә табып өлгермәгән идек. Хәзер эзли башлыйбыз дисәләр, кая килергә? Телеком компаниясе аша инде, анда ул махсус аның үзенең җайланмалары, үзенең ниләре бар инде, аның нәрсәдер, мин аны бик аңлап та бетермим инде. Техник чыгарылыш юллары. Иптәш хатыным Гөлсилә сезне бик ярата. Ой, Нозифа, молодец дип әйтеп куя. Рәхмәт. Аның җырлары рәхәтләнеп, бүген очрашканда шундый чордашым да, замандашым да, чынлап та сез бик популяр. Бик зур рәхмәт, Венера Хатовна. Ай, сезнең җырларыгыз. Менә мин инде хыялларым тәгамәйтәм, миңа кайчан булыр икән? Булыр, Алла бирсә, амин, булыр. Махсус булыр, Алла бирсә. Һәм әйтәсе килә, менә тәҗрибәле еллар үсә килгән, һәм шул вакытта өлеше бик зурдыр гаиләнең. Сез шундый чынында шытырман кебек дип әйтим микән? Менә бәлки чактан күз алдына китерә. Менә сез шулай ук бик гәүдә белән биеклек түгел, күңел белән биеклек белән яшәгән. Минем үземә дә кайбер вакыт әйтәләр дә, теге бәлки гәүдә бәлкилеге булгач инде теге һәм артыннан ук берәрсе әйтеп куя кайбер вакыт. Сандугач зур булмый ул дип инде. Эй, шуңа майлар булып иреп китәм. Әле шуңа Венера Хатовна сәхнәгә чыкканда да карыйм да, бит инде матур шул хәтта кәчтүннәр, матур күлмәкләр, матур киемнәр белән чыкканда, әле дәүдә күренәбез, инде гади тормышта без бит инде ул кадәр бик хатыннар түгел, ләкин шуны әйтәсе килә, гаилә шул кадәр сагы, гаилә җылылыгы булган. Мин инде ТВ каналларыннан сезнең хакта булган тапшыруларның берничәсен караган кешемен, бик яратып, Камил әфәнде турында да әйтеп үтик. Менә сакланып утыралардыр. Кайберәүләр бездә бик популяр, беләсезме, туган телдән инде клип. Данир Сабиров белән бит уйныйсыз бит, туй уйната бит. Данир Сабиров бит өйләнеп инде мәш килә. Инде инде ул Венера Ганиевага өйләнгән булсам, теге камыр баскан хатынды шунда тора, уклау белән ямардай булып бәйле. Шунда утыралар инде. Барып карыйсы килә, кыш булып ышып кына Венера Ганиеваның үзенең гаиләсен, үзе яшь чакта ничек тормышка чыккан, кимгә чыккан, кем ул аның моңнары сагында дип торсалар, ни дип җавап бирерсез? Минем тормыш иптәшем Камил, аның исеме бик туры килә үзенә. Әйтәләр бит исеме җисеменә туры килә дип. Ул бик сабыр, мин теге чыштыр, мин шундый үҗәт, мин шундый актив, тик тормас бер ул миңа инде мин бит кушкар, мин бит ут, ул минем балык. Демәк, ут кабынып китә дә, балык бит инде су, ул мине су сибеп, мине бөтен ялкыннарымны тынычландыра инде. Шуның белән инде менә без тәңгәл килгәнбездер инде бер-беребез белән. Безнең инче туебыз булды, 30 ел. Без аны бик матур итеп уздырдык. Шул
Шул ук не алтын теге золотая чаша дип безнең бар бит, Әйе. шул Бик күркәм шул булып ЗАГС, китте. шул парларны кавыштыра торган. Менә шунда без әлбәттә Данияр Сабиров белән дә шунда языштык. Аннары инде без Камил белән шул ук ЗАГСка барып инҗе туебызны тагын бер мәртәбә без ниттек. Без үзебезнең яңартып җибәрдек. Без Президент котлавы белән күрсәттеләр, күргән идек, шулай бит тамашачылар бик матур, хозур бит. Камил инде ул безнең тавыш режиссеры, ул бүгенге көндә опера театрында эшли. Менә без танышып өйләнешкән вакытта ул безнең Татарстан радиосының баш тавыш операторы иде, тавыш режиссеры иде. Менә шунда инде языларга, җырчылар бит инде бик теләк белән баралар үзләренең язмаларын шул фонда калдырыр өчен күбрәк. Мин инде көн сайын Камилне күрер өчен, анда әле өйләнешкәнче көн сайын мин яңа җыр өйрәнеп барадым радиога, Камилне күрер өчен. Җырны бер рәттән җыр яздырадым. Һәм шул вакытта инде шул микрофон аша Камилга мин үземнең теге булган хисләремне җибәрәдем, шул үземнең тавышым аша. Биоэнергетика. Әйе. Менә мин ул чорны инде иң шундый иң күп, менә шундый минем иҗат ягыннан инде шундый минем бик уңышлы иде. Ул шундый иң күп җырлар язылган чор шул иде. Менә Камилга гашык булып йөргән чаклар инде. Ой, беләм инде. Менә аннары өйләнештек инде. Инде менә караган кешеләр әйтәдер, сез әле күреп торасыз, ә мин байтак еллар күреп торам. Аны бик якыннан гына таныш булмасак та бик хөрмәт иткән кешем. Шул кадәр үзе саклый беләм икән. Әллә ул менә генетик юлдан шулай килгән. Каян бу кадәр кызлар булып сакланган дип сорау бирсәләр. Каян йөз баш шулай кызлар кебек яшьләрчә сакланган бу дисәләр, косметология юлларында йөрү бармы, фитнес клублармы, нинди сәламәт яшәү рәвешеме, шул кадәр кигән киемнәр, матур күлмәкләр сәхнәдә дисәләр, моңа ничек җавап бирибез икән? Зифа, мин сиңа комплиментны кире кайтарам. Шулай Кайтарам. Ответный. Үзеңдән бик матур, бик шибәр. Ишисең шул хәлләрне. Косметологияларга барасыңмы? Мин бер мәртәбәдә барганым юк. Бер нинди подтяжка да ясаганым юк. Менә миңа бүген бер нинди укол да ясаганым юк. Менә миңа бүген генә әйттеләр, бу тишекләрегезне Зифа апа тутырырга кирәк инде әзрәк дип. Әйе, минем дә ул бар тишекләр. Бер дә барган юкмы? Юк, барганым юк. Безне косметологлар карап утырса, безне инде түләүсез икебезне алып китәрләр иде. Шу кадәрле чын-чынында кайбер вакыт шундый тәкъдимнәр ясыйлар. Аны ярар дип кайтасың да икенче көнне Аллам сакласын дисең дә. Менә мин елмаерга, көләргә яратам. Ну ничек инде мин бу маршингаларны бетерергә дип. Бу бит елмайганнан барлыкка килә менә бу маршингаларны. Елмайганнан, аннан елмаймыйча йөргән елны ничек күз алдына китереп була сәхнәдә. Шулай күз елмайгачтан монда да маршингалар бар иде. Мин тутрасы килми. Булсын ул табигый. Бер дә елмаймый гына менә алай дип утырсак дисәң. Булыр иде ул белән. Белән җирдә барып булыр иде. Бер вакыт үткәч барып килеп төшәрләр иде маенда. Күлмәкләр аңлашылды, әйме? Чынлап та бер кайда да бармый, әмма сәламәт яшәү рәвешен ничек тота дисәләр. Сәламәт яшәү. Әлбәттә инде белмим мин алай тегем ничек әйтим инде. Шоңгы коньки йөгерү, прибирдә. Юк, мин әлбәттә физик күнегүләр иртә белән ясыйм. Әйе. Менә аны мин әйтәсем килә. Чөнки ясарга кирәк, иренмәскә кирәк. Безнең әйтәләр бит әле лень иренү ул бездән алдан туган. Без менә мин инде әйтәм үземнең иптәш кызларга да инде без барбыр дим, байтак яшәдек бит инде хәзер яшәйбез инде. Ой, Аллага шөкер. Мен әйтәм, мин телевизор карап утырганда да инде тик кенә утырмагыз. Аяк буыннарын әйтеп анда массаж ясап, кулларны. Минем өстәл менә минем кухняда нәкъ шундый түгәрәк өстәл. И минем астында теге трещоткалар ниләр, мин инде телевизор карап утырганда да мин шулай утырам. Инде гомумән әйтәм, бер тиктормас җан инде. Тиктормаска ит кунмас дигән халык. Ана шул яхшыдыр ул, яхшы сыйфат. Аннары әлбәттә мин пешерергә бик яратам, камыр ашларны. Менә кимсә дә иш дигәле. Беләсезме, мин ничектер менә шама беләм инде, шама. Мин бит беләм пешергәндә шама белмәне, ашаганда ничек шама белә икән, Венера Галиева дисәләр. Менә шама беләм шул мин. Мин чөнки минем алда куя мин үземә берни,
Шундай әйтегендә мәйтәм, ничек мин күлмәкләремә, мин бит күлмәкләрем 3 шкаф күлмәк, мин бит аларны һәр миңа бит әле киергә кирәк алар. Электригә кирәк бит. Менә бу күлмәкне мин алган идем бер 15 ел элек Прибалтикадан. Монсы инде ней Татарстаннан шул бер мин ясаттым инде бер жилетик. Менә ничектер ул күрәсең инде менә театрда эшләгән, Камал театрында, үзебезнең театрда эшләгәнне, андагы теге киемнәргә игътибар итеп, мин бит күрәм инде анда теге зауыклы шундый кием. Мин аны үзем дә эстрадага күчердем. Менә ул зауыклы шундый ул күрәсең инде минем ул тәрбияләнгән. Аңа өйрәнергә кирәк, матурлыкны күрә белергә кирәк һәм уялмаска кирәк. Матур кешегә син матур дип әйтергә. Матур киемне күргәч, матур, ай бигрәк матур киемең дип әйтергә кирәк. Матур җырлый икән кеше. Искиткеч җырларын дип әйтергә кирәк. Венера хатыны менә кунакка барды, Венера хатыны утырамында куйганнар тәмле, аны килгәнен көтеп сый куйганнар монда. Гел күлмәк кенә уйлап утырсаң бит инде. Юк, мин беләм барыбер. Мосын шиметеп, менә шулай инде. Миңа шул җитә. Матур җаваплар, шундай рәхәт кенә ихлас аралашып утырабыз. Чынчынында һәм соңгы сорауларга тукталганда сезнең белән әллә ничә тапшыру аерым эшләп була. Берничә каттан очрашулар булдырып була. Бер генә тапшыруда ашып битмәле түгел шундый матурлык һәм аерым социаль яклап, теге аерым эш дәрәҗәләр яклап, икенче яклап кирегә була. Ләкин вакыт шикле, кызганыч, шунда әйтәсем кирәк, кешедә шул хәтта студентлар белән, яшьләр белән эшлисез, кешедә күркәм сыйфатлар сезнең өчен һәм сезнең өнә бетмәгән, күңелгә ятмаган инде сыйфатлары, борчый сезне, яндыра күңелне инде тискәре сыйфатлары, нинди сыйфатларга өстенлек бирәсез? Менә шушы ике якны бергә җавап алып карыйк әле. Мин чын дуслыкның нәрсә икәнен беләм. Тугрылыкның нәрсә икәнен беләм. Тормышта төрле як кешеләр очрый, әлбәттә. Иң мөһиме менә тормышта барыбер менә син тугры булырга кирәк. Хыянәткә бирешмичә, менә ничектер тормышны яратып, тормышның һәр көненә, һәр мизгеленә шатланып, яшәү дәрәҗәсендәге кеше булу бик мөһим. Битара булмаска кирәк кешенең кайгысына, кешенең шатлыгын күрә белү. Менә минемчә менә шундый тормыш алып бару ул бер һәрбер кешенең девизы булып торырга тиеш. Менә ярату туган илне, туган телне, әти-әниләрне, балаларны, Хыянәт иткән дуслар булдымы? Сөйгәннәрне хыянәт иткән дуслар, менә мин хәзер искә төшерсәм дә хыянәт иткән дуслар юк дип тә әйтсәм, мин шуның белән дә бик бәхетле. Безнең иң якын дусларыбыз шулай ук безнең Равил Шарафиев, аның хатыны Рушания, балалары, без бик дуслар инде. Менә Гөлсинә әйтеп киттем. Башка бик күп әле минем шундай күп булмаса да, ләкин менә тугры дуслар бар. Мин алар белән менә аларны ничектер яратып, ничектер аларга тугры булып үземдә яшәргә тырышам. Туганнарым минем өчен бик якын, бик кадерле. Аларның инде тормышта бит төрле хәлләр була. Һәм аларның да тормышларына мин бер дә битараф түгел. Дусларның, укучыларымның, мин аларны бит укучыларымны укыттың да вәссәлам сау бул дип чыгармыйм. Мин аларны һәрберсен эшкә урнаштыру турында уйлыйм, кайгыртам. Менә бу ничектер миндә ул тупланган иде ул, менә кайгыртучан. Менә шундый һәм инде тугры, ярдәмчел сыйфатлары. Димәк, кайчандыр сиңа карата булган тискәрелек, сиңа карата булган хыянәт тә үткән, шул вакыты белән киткән, һәм аны йөрәккә якын китермичә үткәрә белгән сыйфат. Бу яхшы сыйфат һәм шундый бер матур сүз әйтелде, Венера. Теге бик якын китермим, бик кирәкле нәрсә бу. Безнең заманда бигрәк тә шул якын китермәгән җирдә дә кайдадыр киртә куела бит, менә шуның артында сәхнәләр ябыла, пәрдәләр, эш сәгатьләре тамамлана, өйгә кайтасың. Хәтта монда камилдә тимәгән җирдә нык теш сызлаган кебек йөрәкнең әрнегән чагы була. Нык авыр вакыт була. Шул вакытта Венера үзен ничек тынычландыра? Бер елап аламы рәхәтләнеп, яки үзе белән сөйләшеп аламы? Утырып киңәшләшәм ул Венера белән. Әйе. Тегерә уйлап әйтмешли, мәйтәм киләләр дә минем күршедә генә минем энем, инде аның балалары
Камил абый өйдә нишли аста бильярд уйный. Кем белән? Якын дусты белән. Кем ул якын дусты? Үзе белән уйный. Шуңа күрә мин үзем җырлар, мин җырларымны яндыра, минем телефоным гел янда. Һәм мин фонограммаларны яңа җырлый торган өйрәнәсе җырларны. Авыр вакытта. Минем авыр вакыт дип мин гел эштә бит, Зифа. Менә мин авыр вакытны мин белмим, оныттым да инде кайчан ул авыр вакыт. Минем шул опера партияларын өйрәнгән чак, минем ул иң авыр чак. Менә чөнки анда көне-төне синең башың уйный, уйлый инде ничек бу французча. Moi, je cherche un brigadier. Mon brigadier me s'appelle Don José. Le connaissez-vous? Менә шуларны өйрәнү минем өчен ул, менә ул дөрестән дә ул авыр иде, бик авыр иде. Менә ул инде үземнең менә шул төп профессиямда аякка нык итеп басу, күтәрелү, менә ул чор бик авыр иде. Авыр иде минем чор әниемне югалту. Ул булды миңа 20 яшь иде, әниемә 51 яшь иде. Менә ул чор минем өчен бик авыр. Менә мин хәзерге көндә, менә әтием дә минем инде вафат. Менә алар белән бәйле булган яшь шул бала чакларымның вакытын мин бик сагынам. Чөнки ул иң тәмле чагы әтиәни куйнында булу. Менә мин хәзер бик шул кадәр шат үземнең дусларым өчен дә, менә һәм барлык кешеләр өчен үзләренең әтиәниләрен менә олы яшьтә шулай хөрмәтләп, якын итеп, кадерләп яшәү, менә аларның менә шушы вакытларын менә мин аларга бик тә шат алар өчен. Ой, җилләр ник тиз исә дә вакыт тиз үтә икән дияргә генә. Венера хатынның шылтырап торган чишмәдәй тавышлары, үзе сөйләгәндә, үзе яңгыраткан җырлары кебек. Кызганычка каршы безгә бирелгән вакыт ахырына якынлашты Венера хатынна. Безнең тамашачыларыбызга Венера хатынны тагын да берникадәр бу тапшыру аша якын айттык дип өметтә калам, ышанычта калам һәм бик зур рәхмәтләр әйтәм аңа ерак сәфәрне якын итеп килгәне өчен. Үзенә сүз бирегәле. Башкортстан тамашачысына бүген туган тел булып, безнең туган тел аша Татарстанына кайтачак бу тапшыру нинди теләкләрдә калыр икән? Зифа, беренчедән бик рәхмәтле мин шу тапшыруга чакырган өчен. Инде хәзер тиздән яңа ел җитә. Мин инде ишетеп, күреп беләдерим бу тапшыруны. Инде хыялланып та яшәйдерим әйтәм, кайчан инде мине Зифа чакырыр дип рәхмәт сиңа бик зур чакыруың өчен. Барлык Башкортстанда яшәүче безнең милләттәшләргә, шушы Туган тел каналын караучы тамашачыларга, безнең Татарстанда Туган тел каналын караучы тамашачыларга, милләттәшләребезгә мин бары тик менә яңа елда шушы бүтән тормышта куйган максатлар, хыяллар тормышка ашсын дип әйтәсем килә. Инде барыбыз да сау сәламәт, инде дөньяларыбыз тыныч булсын. Бер-беребезгә хөрмәт йөзен күрсәтеп, яратып, битараф булмыйча күршеләргә, дусларга, туганнарга гомумән менә бу безнең барыбызның да яшәү девизы булырга тиеш дип уйлыйм мин. Менә яңадан очрашулар булсын. Шул Бик зур рәхмәт Венера хатынна, сәхнә майданын тота белгән, таләпчән укытучы да булган. Бүгенге көнне яшь булып саклана белгән Венера хатынна белән саубуллашып, аңа илһамланып, дәртләнеп, әле озак еллар иҗат гомере үтәргә булсын дибез. Үзе укыткан студентлардан яшьлек дәрте аңа үзенә истәлеп кенә торсын иде. Күзгә күз карашып тапшырның чираттагы чыгарылышын карадыгыз. Һәр даим очрашуларыбыз тик якты уйлар гына калдырсын дуслар. Күрешкәнгә кадәр.